Өч җыр өчен интегеп йөрисеңме, лучше үзең куй концерт. Өч җыр. Ну вы вообще фразу сказали. Бер җыр өчен менә можно сказать, бер җыр өчен интегеп йөрисең. И то бер җыр белән дә җырла, чыгып җырларга это уже җырчы өчен как бы начинающий, например, җырчыга это нормально. Мин бит монда не только җырлыйм, мин күп эшләр белән булышам, күп әйбер белән ярдәм итәм, итергә тырышам инде. Но не все так просто, как вы говорите. Это же не наш совместный концерт. Кешеләр киләләр Ришат Тухватуллин дигән концертка. Дигән түгел, ә Ришат Тухватуллинның концертына. Афишада Ришат Тухватуллинның концерты дип язылган. Һәм менә минем концертта, например, ул вообще бер җыр гына җырлады бугай, Ришат. Хәтерләмим инде, или ике җырны җырлады. Потому что это мой сольный концерт был. Бер дә интегеп интеккәнем юк. Гастроль. Март. О, ладно. Вчерашний концерт шәп. Рәхмәт. Концерт куясы бар иде, шунда җырлый идем, башка кечкенә калфак куям. Аны инде прическа ясап була, чәч озын. Алия сине урлап китмәсеннәр, тагы үзеңне чибәркәй. Рәхмәт. Рекламалар. Время подскажешь, во сколько примерно будет перерыв? О, перерыв не знаю. Ну, где-то час, час 15 идет первое отделение, второе отделение час где-то, наверное, если так. Наиль Тухватуллина буласың. Белмим. Казанда түгел без Туймазыда. Залмысы Чыкмагышта билет сатыла башлады. Белмим шул миңа андый сораулар бирмәгез. Я вообще белмим. Насчет билетов ничего не могу сказать. Илгиздән сорагыз. Ладно, дуслар, мин киттем. Костюмнарны әзерләргә кирәк. Вот. Зур рәхмәт сезгә.